Söyleyeyim ikene. Söylese sana nersege indi ol Soң min de söyler idim. Sırrı mı yok? O zatның sırrı vardır. O benim kebek şart түгел. Karel Damir. Senin sırrın var mı? Бар. Тик аны кешегә сөйләргә ярамый. Миңа? Әлегә сиңа да ярамый. Нигә? Соң өйләнгәч кенә сөйли торган серләр бугаю. Karel Damir. Sen nigә минем яңа гел киләсең ла? Үзем? Nigә нәбердә башка кызлар янына бармыйсың? Соң барасым килмей. Нигә? Соң син классташ. Башка классташларың юкмы әллә? Кая булсын, кайсы шәһәрдә, кайсы кияүдә. Син нигә менә миңа ияреп йөрисең? Мин? Сиңа ияреп йөрим? Син үзең миңа иярәсең ич. Алайса нигә мине ияртәсең? Кара, син сөйләшә дә беләсең икән. Кемне ияртим? Җенем сими исерекне. Соң безнең авыл егетләре клубка чыгу белән беренче эшләре каян аракы табу. Салып алгач, кызлар янына килгән булалар. Бик кирәкләре бар иде. Дамир. Менә син эчмисең. Шул. Каралы, син нигә бердә эчмисең ул? Әллә берәр җирең авыртамы? Авыртамы тизлый? Авыртмый, тәмсез бит ул, авызны әшеттерә. Тәмсез икәнен каян беләсең? Соң кабып караганым бар. Дамир, син эчмә. Эчсәң ияртмим. Син мине эчмәгәнгә генә ияртеп йөрисең менә. Ну, матур да әле син аннары. Әнә битләрең нинди шыма. Кызларныкы кебек. Иреннәрең пешкән чия кебек. Мәфтуха, мин соңгы вакытларда әллә нишләдем әле? Нишләдең? Син миңа берәр матур сүз әйтсәң, янә шулай итеп иренемә кагылсаң, мин әллә нишлим? Авызыма тәмле су килә. Менә хәзер дә шулай булды. Дамир, әйт әле. Яратасыңмы син мине юкмы? Яратам инде, яратам, әллә белмисеңме? Яратканыңны сизмим шул. Аңлыйсыңмы? Сизмим. Ярый, Мәфтуха, мин кайтыйм инде, яме. Утыр. Утырам. Дамир, безнең туйга ничә көн калды? Санаганың бармы? Әллә тагы санаганым юк. 17 тәүлек һәм 16 сәгать. Ой, күп түгел икән инде, яме. Күп шул, күп. Ничекләр узырмын шул 17 тәүлек белән 16 сәгать? Әллә урлап кына китәсеңме? Урлап нәрсәгә сине булай да бирәләр ич инде? Бирәләр шул, бирәләр. Бирмәс әле. Ярый, Мәфтуха, мин кайтыйм инде, яме. Стоять. Стою. Дамир, мин туңам. Күлмәгемне салып биримме? Синең күлмәгең минем арканы гына җылыта. Калган тәнемне ничек җылытыйм? Шалбарымны салып биримме? Ятсыз. Соң ирет нишлим соң? Ну, кулларың белән җылыт. Әйдә. Кулларым белән. Соң минем кулларым синең аякларыңнан салкынрак бит, Мәфтуха. Ай Алла, Дамир, нигә син шулай булып тудың микән? Нишләп син испан егете булып тумадың микән? Шул мин татар малае бит. Икенә тор. Карале. Испанча мәхәббәт дигән сүз ничек була микән ул? Испанча мәхәббәт, l'amour toujours буладыр. Да. L'amour toujours. Мин сине яратам дигән сүз ничек була микән ул? Белмим. Соң шашканус баш ахмакус буладыр.
Шашқанус. Мин баш ахмакус. Нишесің сен Мәфтуға? Нишесің сен Мәфтуға? Тиме ауызға, ауызны еуішлетесің бет. Әнеге айтам мен сені білдің ме? Яры Мәфтуға, мен қойтым енді. Күні де бек желі, әбей де бұршылып қалды, пісі де ұйқылай алмай шаятадыр. Кетті ме, емі, сау. Мен қойтам Мәфтуға, емі.